Hamon jomay pele yaşayız ele birgeylep ele işleybiz ele radyoda kittan asımne tertipte de işledi. Min her vakit gajaplanırım. Çünkü şunday matur kişi, şu hatlı müzik işi yaratan, kişilerini yaratan kişi, Tatar televizyonunu buldurgan kişi, ne şunday kişilerden birisi o. Hem bu her vakit bizim konulimizde, bizim telekompanya kirseğiz, onun foto sureti elinip durar çünkü bütün veteranlar bilen birge, çünkü o zor ilişkirdi Tatar televizyonuna kadarki kunga barıp jetkirerge, hem Tatar tilini saklarga. Яқты кіші, бік яқты кіші, бік тұрмышын яратушан бір қашанда тігі yüzünden елмай өтішмәді, қар вақытта елмай кешеді. Ол көңілімізде ол біздің қар вақытта болашақ, қам қалашақ. Мен де телевидениеға келгенде, Гүлнар апа инде көп еллар анда эшләп тәҗрибә туплаган, халык арасында танылган, алып баручы һәм журналистларның берсе иде. Соңгы елларда без аның белән менә эштән киткәннән соң инде шактый еш аралаштык. Ул миңа эш урынына да килгәне булды, хәлләр сорашып, дөнья хәлләрен сорашып. Ул үзенең авыру турында беркайчан да теге зарланып сөйләп утырганым яны хәтерләмим. Мен аның шундый көр күңелле булуы, менә шушы авыруны күпмедер дәрәҗәдә җиңеп үзенең гомерен озайтуга мөмкинлек биргәндер дип уйлыйм. Мин аны яратып үтәй дип индәшләдерим аңа. Ул үзе дә миңа Данил балакаем дип менә шулай индәште. Кызганычка китеп барды, әмма бары тик үзенең артыннан, үзеннән соң якты истәлекләр генә калдырды. Авыр туфрагы җиңел булсын. Ул теге кояш. Аның бер кашан да күңелсез вакыты юк иде. Ул син күңелсез вакытта сине күтәреп ала, кичкенә генә гәүдәсе белән сине күтәреп ала, күтәреп йөртә. Ул бик зур шәхес иде. Мин килгәндә телевидениедә балалар тапшыруларын әзерлидер. Ул балалар белән балалар телендә сөйләшәдер, профессорлар белән профессор телендә сөйләшәдер, гади халык белән гади халык телендә. Һәм ул аның телгә якынлар генә тапшырулар әзерләмәде. Без аның белән нәрсәләр генә күрмәдек. Без аның белән бик якын дуслар идек. Соңгы елларда гомумән дусларга әйләндек. Яңа елда бик озак утырдык. Әле менә бер атналык кына янына кирип тиз генә хәлен белеп чыктым. Ул бер кашан да сер бирмәде, авырсынмады. Аның чыты-чыты көлгән йөзендә шул кадәр теге газаплану тоеп, йөрәкләр җылыйдыр ия. Ну бер нәрсә эшләтеп булмый, кеше көчсез. Ләкин ул бик көчле кеше булды. 8 ел бик көчле, бик каты авыру белән көрәште. Андый ул көләдер ия. Минем белән авырый башлаган кешеләр битенесе үлеп битте инде дип. Санычы еллар башын азагында ниндидер бер яңа шундый дулкын иде. Ул бик теге безнең классик тапшырулардан аерылып тора торган шундый күңелле, якты, гомумән Татарның яңа телевидениесе төзелгән чор иде дип уйлыйм инде мин. Менә шул иртә түгел соң түгел белән кирип калган. Инде менә соңгы тапкыр дүшәмбе көнне шалтыратты ул миңа. Менә ул озак вакыт авырса да, аның беркайчан да зарланганын ишеткән булмады. Соңгы тапкыр менә дүшәмбе көнне сөйләшкәндә дә кет-кет көлеп, менә операция ясатырга, күземә операция ясатырга җыенам әле, лаешта өем бар, шунда газ кертәсе дип. Шундый бик яшисе килә торган кеше инде ул мәрхүм. Шуңа күрә урыны җәннәттә булсын. Ул үзенең дәрәҗәсен белеп сөйләшәдер. Һәм инде менә кешеләрне ул интервью алганда ача белә иде. Нәрсәдән килә бу? Чөнки кешеләргә һәр вакыт хөрмәт белән мөрәҗәгать итә торган кеше иде. Урыны җәннәттә булсын. Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Илаһим кылдым Аллаһ ризалыгы өчен Хәбибулла кызы Гөлнар апабызның рухына җаназа намазы укымакка юнәлдем кыйбла тарафына. Халиса лиллаһи тәгалә. Аллаһу акбар. Перекинь на плечо, да? Ayağını düşürürüz. Ayağını.